Бүгін Шолы телеканалы тамашачылары үргенға ролик белән танышты. Ул Күңел радиосына багышланган ребрендинг, ягъни яңартылу уңайыннан телерадиокомпания күп үзгәрешләр кичерде. Күңел радиосының хәзер логотипы да, слоганы да, имиджы да яңа. Роликны төшерүче иҗат төркеме шуны истә тотып эшләде. Күңелле яшик дигән өндәү тыңлаучылар белән аралашуның төп темасын чагылдыра. Ролик истәлеге дә шуннан гыйбарәт. Гади гаиләнең бер гадәти көненә яхшы кәеф сөенеч өсти. Рольләрдә Күңел радиосының алып баручысы Ленар Гарипов һәм җырчы Люция Мостафина. Мин бүген беренче мәртәбә шушындай бик кызыклы роликта катнаштым. Бу ролик көн почти бер көнгә кадәр сузылды. Инде шушындай роликта мин үземнең катнашканыма бик шатланам. Бу Күңел радиосының ребрендинг ясалганнан соң беренче имиджевый ролиги булачак һәм бу ролик күп кенә роликлар сериясының ачып җибәрүче беренче ролик була һәм әйтергә кирәк, бик тә үзенчәлектә, бик тә кызыклы ролик, чөнки без үзебезнең роликларыбыз аша тамашачыга һәрбер эшне әлбәттә күңелле итеп эшләп була, әгәр дә син аны күңел биреп эшләсәң дигән фикерне җиткерәбез.